гаражный изол менен апклейт дейт. И вот апклейт эткенде газовый баллонның насадкасын алып калып китти. Вот шунда шаяндык. Бу хәл быел җәй уртасында килеп чыга. Баллонның шлангы Илмазның кулында була. Газдан егетнең бөтен тәнен ут биләп ала. Күршеләре күреп, ашыгыч ярдәм һәм янгын сүндерүчеләрне чакырта. Табиблар шунда ук 22 яшьлек егетне республика клиник хастаханәсенә алып китәләр. Баштангы вакытта серьезностен аңламаган инде. Тоже шай хәзер бер-ике атна ятам да инде рискыгын атсагам дип уйлаган идем. Ну, анарсын в дальнейшем было понятно, что алай булмаганы. Егетнең 90% тәне пешкән була. Июльдә дәвалый башлыйлар. Инде 3 айдан артык Илмаз монда ята. Шуның 2 айын ул реанимациядә уздыра. Белгечләр килгәч тә хәлен бик авыр дип бәяли. Татарстан табиблары Мәскәүдәге хезмәттәшләре белән элемтәдә тора. Алар бит инде ничек лечиттерге помогайттылар, булышалар. Прогнозлары бит инде бик яхшы түгел аларда да. Шушы вакыт içinde Илмазга 20 операция ясаганнар, 3 тапкыр тиресен күчереп утыртканнар, моннан тыш юешләнеп торган яраларын даими чистартканнар. Табиблар сүзләренчә, тән пешкән очракта организм аксым, кан югалта, күп санлы операцияләрдән тыш бу пациентка 11 литр плазма һәм 3 литр ярым кан салганнар. Бу эштә донорларның роле зур була. РКБ табиблары өчен бу шундый беренче очрак була. 90% тәне пешкән пациентны коткарып калулары мөгҗизага тиң. 50%-ка кадәр уже авыр ожог дип әйтәләр. Хәзерге вакытта инде 70-80%-ларында коткарабыз. 90%-ларын редкость инде бу. Бик авыр дип считается, критический. Аны шушы 3 айда табиблар бердә калдырмый, әти-әнисе гел янында була. Беренче вакыт ул кулын да селкетә алмый иде, аягын да селкетә, башын да күтәреп алмый иде. Аннары без өйрәндек утырырга, йөрергә. Без башта палатада гына йөрдек. Аннары без коридорда йөрдек. Я кайтабыз. Кайтабыз. Демирский аккорд тогда сидит. Ладно, молодец. Бүген аның өчен күптән көтелгән көн. Хастаханәдән чыгаралар. Тернәкләнүен өйдә дәвам итәчәк. Хәзер исән сау инде, яхшы, атлыйбыз да, җөрибез дә, укуымны продолжать итәргә, эшкә барырга. Шундый планнар инде хәзер. Олья Сабирова, Ләйсән Сәитова, Яңа Гасыр каналы.